Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату, вассаламу, галя, Расулиллах. Ахират дарисларын давам итабыз. Бугын бізның ширатта жаннат. Хам иншалла бізге бұлсын насип жаннат. Узған дариста біз сізның білян тамамладық. Нинди гынахлар ішын Аллах тағаля, бізге уағда қылды жәхәннәм ғазабын уағид деп айтабыз енді хатта һәм біздің соңғы гынах нинди еді үз өзіңе қол салу шулай бит үз өзіңе қол салу ул енді башқа бір кишинің ғүмірін өзгән кебек үз ғүміріңні өзүдә исламда бик зур гынах бик зур жинаят бик зур ғәділсізлік санала шуңа күрә кишигә башқа қанның қию, башка береунің ғүміріне қол сузу нишек харам қылынған болса, үс өзіне қол сузу, өзіңнің қаныңды қию зиян келтіруде нақ шулайық харам болып тұра дейдік. Шулай дейді хам кіші бұл дөньяда өзінің ғүмірін ниндей жол, ниндей ысул билан алған болса, ғазапның да сондайын көрешак. Агарда кіші өзін хадис тә айтылған иншалла сақласын, темір билан э утырса аңа кисешәкләр, қозы яшаклар, қозы һәм шундый газап күрешәр. Агарда киши үзенә үзенә кул салса, агу içеп, ана ішеклер, ұзинә, ұзинә қулсалса, ішіп, шул агулар белән Яханнамдагы төрле кислаталар, газаплар белән аны газапка тотачаклар. Агарда киши каяндар сикиреп үзенә үзе кул салса, үзен-үзә тирса, аны инде фәришталәр ототачаклар бийк-бийк таулардан ма, хайлардан ма, ол шунда ғазап бир туқтамай курашак, дейдек. Шолай бейт, шолай кура. Тармышта нен дигина ауыр сынаулар кильмасын, альбатта мусульман кишысы ол шайтан васуасасына бириларга тийштыгыл, шенки иң яман улімнарнин бирси болып тара кишынин Аллах берган ғымырын ашықтыруу, яғни, узина узи хулсалуу. Бүгін көрәбез дәннәткә, без сезнең белән дәннәт ялғалары, дәннәт ишимлекләре, дәннәтдәге йортлар, зиннәтле сарайлар турында укыдык. Һәм инде соңгысы булды. Сыйклы пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам дәннәткә ничек китеп, аның хатынына дәннәтдәге йорт вагыд әйтілде. Һәм инде шулай ук сыйклы пәйгамбәребез э исрахам миграж вакытында джаннатта булганда бер ниша кишене көрді. шулай бит инде бер ниша кишене курды мәсәлән ул Румайса дигән хатын-кызны курды Румайса ул Абу Талханың хатыны иде шулай Гумар ибн Хаттабның хатынын курды шулай бит менә инде бу күрсәтә джаннатта кимнәргәдер инде йорт белән байлык инде Румайса дагын Ғумарның хатында, юрт қырында басып тұрайы. Шоан көре кімнергадыр, инде уағда етінді ол юртлар. Алға таба, бугін, бізнің, иншалла, башлы, біз жаннеттаги яқтылық турында, жаннеттаги нур, күн білянтін алы шыну, ол инде Аллах тағала Кур'ани Каримда, бір ниша урында бізге, Исі бізге түшіра тұрған Аллахның бір қадыреті, Аллахның бір рәхметін көрсеті тұрған нәрсә көрініш болып тұра. Көрініш болып тұра. Яғни Аллах тағалі көп күн айты смены дня и ночи дей. В этом есть знамение для людей размышляющих. Ты шоан көрі күн білін түн алышына. Біз біле біз енді құяшының еріші білін бәйлі. Шолай бейді. Ғымымен мүсілманның ғымыры Мислманның гыйбадәте бәйли қияш белән, шулайма? Біз қияшка табалмыйбыз. Ни өчен моны әйтәм шөнки бик күп халыклар қияшка табанганнар. Мина, эсле изучить историю древних народов, древних цивилизаций бетик миндә, а так получилось, что очень многие люди, очень многие народы, они поклонялись солнцу. Ни өчен алар кыяшта ниндидер кудрет кргәннәр, могущество кргәннәр. Алар кыяшта гыйззәт кргәннәр, бийеклек кргәннәр, величیه. Шуңа күрә биләбез, хәтта Ибрахим пайгамбәр дә бу сырауны куя. Шулай бит? Бума минем иляһим дип куя. Ләкин кыяш кирип киткәч, ул бу минем иляһим дип анда тәфсирдә төрле кыяшның кирип китүен күргәч, менем иләһем китми дип әйтә. Биләбез, шулай ук худ-худ история Саламон һәм Удода. Куранда бар шулай бит, кайсы сурада әле? Намл, Намл сурасында. Сура муравей. А ничәгәтеп ул кайта Сулейманга хамсили кемнең нинди патшабикә турында сөйли? Билькыс. Билькыс турында сөйли, ул халык нишле ул халык кыяшка табына торган була. Кыяшка табына. Шуңа күрә бик күп халыклар кыяшка табынганнар, чөнки кыяш Аллаһның ул шуннан да бер бийек, то есть солнце это одно из величайших знамений Аллаха, которое рассказывает нам о создателе. Ягъни кыяш ул бит Аллаһның бер махлугы гына. Шуңа күрә кыяш Ама табынмыйбыз, а без кыяшта Аллаһның кудретин көрәбез. Биз Аллахның бийклювнің курия биз қияшта. Шоңа курия, бизның хатта тармушшу биз қияш білян байли. Масала, ертанғы намаз қошан кира, таң билина башлагайш. Таң қошан билина, обид қияш билина билина. Шолай бид? Қияш шықканда биз намазу қимий биз, таялған вақыт була. Қияш бір сүнгі ярақлыгына кутарилгайш, 15-20 минут уткайш, ду ха вақыты nefil namazları, duha namazını okuyabız. Ee, kıyaş, zevvelge gitkeş, zinitka, hem zinitten gitkeş, ile vakti kire, şolay mı? Kıyaş bilen. İkindi, iki kulege bulgaş, ikindi kire, koy bir meskaplarda bir kulege. Kıyaş, kırıp gitti, nersi okuyabız? Akşam, namazını Ufukta bitti, Qızıllıқма, оқлықма ан синди мәсәхәбләрдә шулай бит безаңа кермибез, ләкин әл-муһим қияш битти, түн җиттән нәрсә оқибыз? Ясту, Айша намазыны оқибыз. Шуңа күра безнең тормыш бара. Қияш белән бик күп хадисләр, қияш чыгы турында, бик күп хадисләр қияш бае турында. Әй Пәйгамбәрбыз сәллаллаһу алейһи وسلم, мәсәлән, бер вакыт қияш баеды, Пәйгамбәр сәллаллаһу алейһи 21-нче Мы прекрасно понимаем, что куяш бурхуада китмеды. Шлай ма? Чунки куяш тра, лекин без бурлдок, жир бурла. Шлай бед. Лекин пегамбар сау салям, Аллахтан килген гилин билен, ол сурады, куай куяш киткен не билесим ма, дейді. Сахабады рейтлер, Аллах хамилчисы хайлерек біле, дейді. Ол вақытта, али, жир шары тугарек, деп, айтмелер, жир шары айлене, шуның хисабына куяш киле, кита, деп, Аның турында сөйләшмиләр иде, ләкин Пәйгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям сорады. Кая диде? Хәм сахабалар белмибез дигәч Пәйгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: һәр көнне байып Аллаһның гәрише астына килә һәм Аллаһка сәҗдә кыла" диде. Аллаһка сәҗдә кыла диде қияш, Хәм рөхсәт сорый тагын чыгырга диде. Можна мин тагын бер чыгам дип сорый. Хәм Аллаһ аңа рөхсәт ул чыга диде. бер көнне в один из прекрасных дней или вечеров на чейма Аллах тағаленін қияшы қайтып аңа сәжді қылашақ, қам рұқсат сұрайашақ. Яраймы мен ашығырға деп, Аллах тағалі қоян кірдің шыңдан шықты бейтәшек. Хам Һәм нәрсә қиямет күні жетәшек. Әлбетті, мұнда енді қазір біз бітін ұқыған бітіні біз, астрономия ұқыған, біз біле біз, әйлене, не қияш бір қоя кетмей. Ол біздің үшін закон. Әгәр дә пиамбар сауасам шулай деп әйткән екен, демек, ул шулай. Біз не в коем случае не отрицаем қияш ол қола, не, лекен, демек, қияш да Аллахқа қойта, демек, аңа сәжді қыла. Хам біз біле, біз әлбетті шары қияш екінші яқтан шықсын үшін нешілер әкерек? Жер шарын екінші яқ қағын айландыр әкерек. Шуа бетенді? Жер шары тұқтап екінші яқ қайлана башласа, қияш яңадан мағриптан шыға шақ. Шуа күрі, Әлбәттә безнең тормышны күз алнына китерү булмый кыяшы. Ләкин кыяшны яратучылар белән матур итеп таң атуны көтүчеләр, кеч белән матур итеп кыяш баегынны караучылар, түнне белән басуга чыгып ялдыз караучылар дәннәтте кыяш булмый. Дәннәтте ай булмый, дәннәтте ялдызлар булмый. Jannatta gün bilen tün aluşunu diğan aybir bulmay. Sü, bittä anday bir yoq. Jannatta har вақыт yoqtı bula. Ham hadislerde kelä indi Allahning g'arışından şiqqan nur dip tä kelä. Allahning g'arışından şiqqan nur bilen Jannat har vaqt yoqtı bulaşaq. Şoğa körä anday tüşünçe termin dip äytik mindi, mindi anday правила, ну, биз законы природы деп таитабыз. Аллах койган закон инде шулай бит. Э, кыяш чыгу, баюу, килу, килү, э, күн менен түн алышууну, менә қараңгы тüştө менә яктырды, оңдый әйбер дәннәтте булмаячак. Дәннәтте һәр вакыт якты булачак. Шуңа күра юк кыяш, юк ай, юк yıldızлар, юк күн белән түннең алышуы. Ләкин, Аллах Аллаһ тәгалә әйтә: Meryem suresi 62-63 ayetler. Ne için min ayetlerini koy vakit patşıyor ki bu? Siz koytkaş tefsirini aşıp korasın için. Allah da gülüyte ve lehum rizquhum fiha bukratan ve aşiyye. Alar için cennette rizqlar ezirlengen. Koşan irtebilen hem kişke Ягни жәннәттә Аллах приготовил для них удел утром и вечером деген. Куранда шундый аят бар. Тилкал жәннәту лләти нурису мин ибадина ман кана тақия һәм бу жәннәтне ди Аллаһ біз без тақва булган бәндәләргә мирас итеп бирәбез ди. То есть мы передадим в наследство этот рай тем, которые были богобоязненны Менә Бу аятта бар шундый сүз. Ошау берләшәк паутрам, завтрак һәм повечаран, ужин. Бу аятны قоя қойурга. Куда дети таят? аят? Он есть. Его никуда не денешь. Шулаби? Значит, безгә хәзер аңлатырга керек. Джаннатта куяш юк, ай юк, көн белән төн алышынмы икән? Қоям беләбез бу ерте җиткәнне, қоям беләбез кеч җиткәнне. Бу дөньядагы сагатьләр кirmэй. Анда Менә монда инде галимнәр сорау куялар, тәфсир галимнәре. Шуакүра Имам аль-Куртуби тәфсир галимнарының берсейте. Галимнәр без әйтүнче, дәннәтдә көндә түн дә булмый ди. Дәннәт ахилләре һәр вакыт нурда яшәешәкләр ди. Нур, ягъни кыяш нуры түгел, яктылыкта яшәешәкләр ди. Ләкин көн Кишнең җытуын алар биләшәкләр терезедәге шаршаулардандый. Занавеска. Иртеҗечә ол шаршаулар күтэрләчәк ти, ә киш иткәч алар төшәчәк ти. То есть то что иде умный дом булачак инде, аңлагансызр То что иде шаршаулар тышты, это указывает, что пришёл вечер, наступил. Шаршаулар күтәрилде. Бу нәрсә аңлата? Демак, йер тә җитте. Менә шуның белән кешеләр, блячәкләр йер тә җитте кич итте. Абылай Белый ночи Петербургомна нәрсә? Яп-якты булачак кара вакыт. Якты булачак. Қоранга булмый. Һәм сыров мондай инде дополнительный сыров үстәмә. Дҗеннәт тә юклау буламы, юкмы? Әлбәттә булмый. Ни өчен? кешенең йоклауы, ягъни кешенең йокыга мохтаж булуы, потребность, нужда человека во сне это его э это его преимуществомы или же недостатокмы? А? То, что без йокламыш яшәй алмыйбыз, бу безнең камиллигебезме, это наше совершенство, әле инде безнең ма? Конечно, слабость. То, что мы нуждаемся в еде, это наша слабость. Человек по угошамы. Это только в фильме. Что вы втенда? Супермен ошами бере курганы бармы суперменның. Нин.. Ой, ашқа уйлам дип ошап оtırган. Алар ошамыйлар. То есть, ну, понятно, это Голливуд, это сказки. Буда не яда алай булалмый бернешекте. Но. Но, нәрсә генә дисек тә, тиге, Голливуд не курсета что это совершенство, а совершенство не нуждается ни в еде, ни в питье. Шынан кебек, алар якламыйлар, ашамыйлар эшмер. Ләкин бу дөньяда без бүтүнебез дә ашыйбыз, ишәбез, без телевизме юкмы, без бәдрәфкә барырга тиеш. Это тоже наше ней явно не достоинство шла бит инде. Без йоккога мохтаҗ, без йокламасак калбыз бите, башыбыз эшләми, үләбез. Шла бит инде. Җәннәттә булар берсе булмый. Никакой нужды в еде, в питье, э, йоклауда булмый. вообще вакыт әрәм итү. Шулаймы? Без бит инде, мәсәлән, Киши, бу дуняда 60-ші ляши дийсак, примерно аның ол куб 20-мий елын вулут шымслучи, 20-мий елын ол икла буткари. Али кимдар 35-ши елын икла буткарига можд? Или 40? Ну, 20-мисын яшаргам адаша. Шо ла битни? Наш, нук, 15-ши елы ватсапта айнда, нэдэ, вот, хол айнда нан куб мадар инстаграмда, ай. Шоан көрән арса жаннатта йоқы керәкмий. Ол аңа Э шонкара менә чаршаулар төштү, демәк кеш итте, көтәрилде, демәк көндүз якты җитте. Э шондан хатта әйтеләрендә менә бер хадисләрдә җымга көн дип килә, җымга. Шондан җымганы беләләр дип килә. Чөнки каем беләсез, җымгамы, юкмы, ул бит көн белән төн алышын мәгънә. Э шул күрә ул вакытта аны тирле кайбер галимнер италеринде, ол просто вақытны не курсетади. киш, ризық келде киш вакт не курсетади. Кайбер жирдайн, мәсәлән Абдулла ибн Аббас, айтайнде э, иртә мен абу аят табар бит Мәриям сурасының алтмыш икенче аяттағы па утрам и по вечерам дебит. По утрам и вечерам деген сөз утра это это месяц әйтәләр. То есть утро будет длиться месяц. Вечер будет длиться у зебр месяц. Тоит. Потому что, ну, уақыт деген айбер, жаннетті бүтіне өзгері. Это, другой уровень, это другие коммент стандарты. Біз аны башка кетерамыз, чынки жаннетті бар біргене уақыт. Нәрсе? Вечность. Шуай ма? То есть, что такое вечность? Біз аны оңлый алмеймыз. То есть, это получается миллиард лет, потом еще миллиард, потом еще миллиард, потом еще миллиард. Потом еще миллиард, потом еще миллиард то есть, это вечно. Şuna göre cennette moladist ana vechne. Cennette baylık eti vechne. Şuna göre ana biz anglayalım biz. Lakin ben bar bir ay bir ay diyeceğim hadisler tuğul, lakin sahabelerin anlatmaları barinde. Ablay demek cennette yok kıyas, cennette yok ay, cennette yok gün, cennette yok tün, cennette Allah'ın garışından шыққан nur bulacak. Hem kişiler her vakit yoktu da yaşayacaklar. Lekin tağın bir sıra. Kimdir kıyaşını sağınsa neşli? Kimdir? Erte benim eğ benim bir tağın atkanı. Koyam benim tığı babay. Mında mı ikan o? Ejimahtan mı ikan? Şunu kitirigiz hale. Mesela. Ya ki mesela kişinin kıyaş bayğanını kurası kile. Ya ki yıldızlar kurası No, Allah Ani Им будет то, что они пожелают. То есть у него своё солнце будет, свой закат, свой иный экран, 3D ма, неважно, не но аның була чагында. То есть ул любой бирне кара яшак. Безнең устаз айтә иде: "Ухуд су, шунко карасыз кэлсә, карасыз" дип айтә иде. Менә, мәсәлән, ким сирне кызыга, укый сахабаларның тормышлары. Менә ухуд су шун күрәсез килә икән, сезгә полный демонстративный джаннатта ухуд су шу кара яшаксыз ди. Бәдірні қарайсы қыз келсе, бәдірні қарай ешеқсі дейді. Тойыз, күші хатта бір қатын келді бет, бала таба алам ма, ең ма дейді. Шыла бет, пиян бар сау сәлемет, бала тап месен, анда бір кімді бала табасы кем, ләкін тіләсәм, табам ма, тіләсәм табасың дейді. Айы, шыға көрә, жәннәтті нетілейсің бүтін әбір бұл. Хеттік Жәннәтнең бер ниғмәте буларак килә аның хуш исләре. Ул жәннәтнең хуш исләре төрле яқтан килә һәм һич шиксе жәннәттә яшәүчеләр инде жәннәткә барганда ук жәннәт әле бик ярак булганда аның исен сизәчәкләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте бу сахих хадис: "Мен катала ражулан мин әһли зимма" Әгәр дә бір кісі бір мұсылман зиммә әхлу зимма кім бұлаол әхлу зимма ол мәсalan ислам дәулетінде яши кәфір мұсылман түгіл на особых условиях то есть ол специальный налог түләген дизия ол аны исламский государство брало падапеку. Защищала его права, и любой мусульманин, который будет посягать на право неверующего, неверного государство будет его наказывать. Шоакура, Пророк агарда мусульман, ахлэ зиммэны мусульман исламское государство, хам бир мусульманин пришел и убил не мусульманин. Пророк саусялемайтэ лэм ядит рихэль

Ол километрда бола алмай бірінші кітай Жаханнамда километрда бола алмай, кәрді кішінің, пиамбар өз дейді, кішінің қырдағы тіші ұқыт тауынан зор бұла шақты дейді. Бір Шоан в километр, анда жәннетті в милих ол невозможны санарға. Шоан күрі пиамбар өз айтты, жәннетінің ісі дей 70 елға сұзылады. 70 ел керек, шоңға қатлик келе. ол жәннетке шынды ерақлыққа да келмейшек. Әгер дәк Исламның Машалла, қадірлігі. Исламның мотурлығы. Екінші бір хадис. Ман қаттала муаһадан. Кім дей? Э-э, Ислам дәулетімен келісу түзіп, дәулетте яшаған кәфірні өтерсе дей, ләм йариһ раихат ал-жанна. Жаннаттың ісінде сізмес дей. Тоіс муаһад деген сөз это неверующий, неверный, живет в исламском государстве на основе договорных отношений. То есть он договорился с государством, государство ему поставило условия, он их выполняет и государство берет на себя э -э опекать его, хранить его. А гердак, если кто-нибудь его ущемляет его права, государство будет наказывать этого человека. То есть у меня перамберб зайдет, кисет ислам даулетинде килешеп яшаген мис кафирны бирегез үтрэй кәнди. Сезгә ни тош то дәннәтти, дәннәтнең исендә сіз менә яшаксыз ди. Файн нәриха мин масирате арбаин аман ди. Дәннәтнең исе 40 елдан, 40 еллык юлдан келәди. Тәй хадисдә ничә дип килгәне? 70, монда 40 еллык юл дип килә. Менә шуңа күра, менә бу күрсәтә дәннәтнең исе. Безгә әйтендә монда сүз бара исе торында. Ләкин инде біз бираз гына кыстырдык, кәфірләрінің хаққа турында. Чөнки чыннан да ислам дәүләте элегелектән ислам дәүләтендә мусульманнар гына яшәмәде. То есть исламское государство оно всегда создавало условия для проживания не только мусульман, но и мусульман. Шуан күра менә бу зимма дигән әйбер, муахад дигән әйберләр кирде, джизия дигән әйберләр булды шулай бит. Хәм менә безнең мәсәлән телевизордан күрсәткән менә бу игиллар, ничек итеп алар анда мусульман, башларын кисті. Или, мәселен, э, алар анда превозгласили якобы исламское государство, якобы э, и от них не то, что неверующие, а мусульмане начали убегать. Такого никогда не было. Не еще мусульман, Усман ибн Гафен, халиф? третий халиф, он смог построить такое государство с такими условиями аренды земли, э менә бу утырту ошашу анда куршы дәүләтләрдән переселялись в исламское государство платили налог но зато они прекрасно жили под мусульманами поэтому то что было ну попыткой создания Андасирияда менә бу даишлар инде Алла сакласа анның анда исламы мине пахнет шуңа күрә менә бу хадисләр шуны күрсәтә demek дәннәтнең исе 40 70 еллык юлга хатлык сузыла. Һәм әлбәттә аның хуш бу дөньядагы хуш исләр белән чагыштырып булмый. Дәннәтнең ул бүтәнәй башка төрле, ләкин без инде бу дөньяда ирәнгәш, мәсәлән, табигатьнең үз исем, үз хуш анда мәсәлән, яскыны, көне кайдыр чәшәк ата, кимнеңдер аллергия, кимнеңдер ни, дәннәттә андай бер булмый инде. Алга таба дәннәтнең үсемлекләре, агачлары, Әлбәттә Аллах тәгәлә хикмәт иясе бу дөньяда безгә бирде нәрсә растительность мир растений мир деревьев һәм һеч шиксез дөньяда дөньялыҡта йәшеллек күбрәк булған сайын матуррақмы матуррақ шулай ма? бит матуррақ шуға күрә кешеләр мәсәлән шүлләрдә специально ни установкалар су сусиптерегә нитергә йәшеллек создает шулай бит инде Жәннәтте әлбәттә яшерлек бик күп булачак. Һәм шуңа күрә жәннәт сүзе как переводится? А? Сад. Это есть сад. Бу бакча, жәннәт ул бакча. Шуңа күрә жәннәт бакчалары дип әйтәбез, шулай бит. Әлбәттә бик күп төрле, бик матур агачлар булачак. Һәм ул агачлар арасында біз Коръән аятлары күребез. Э, виноград, Оятлар бар виноград торунда, пальмалар торунда бар. Пальмалар торунда банановый агачлар, пальмалар инде бар, айрым киле румман, гранат, нар, нар булайын татаршаемме. Нар агачлары була гранатовые, анарысың сидр, сидра, сидратул мунтаха дип тә килә, бит, аның инде лотос дип тә әйтеләре инде. Ну лотос инде, ну бездә инде күбрәк, ну шәй дисек булайын, шәй агачлары, ләкин икенче төрле. Шия кебек була инде, кичкене ниле. Лотос агачлары, аннарысын, сәрви, тальх, тальхун, акация, тальхун деп келе. Хам башқа, хам башқа шынды агачлар бар. Эдегіз бір нишесіне тоқталық. сурасы. сүресі. Суры вест. 31-32 хатлар. Инна лил муттақина мафаза. Аллаху тағалага тақва болған бәнделеріні жәннетті күті зур жингулер хадаика ва аънаба дәннәт бақшалары китәди һәм аънаба виноград виноградники виноград агачлары ну yüzüm йөзәм агачы değil? индеме йөзәм агачлары китәди næбә сурасы 31-32 яремнә монда конкрет агач турында килә рахман сурасы суратур рахман 68 яд фиһима факихатун ва нахлун ва румман Ул ике бақшададан, да ике бақша турында сүз бара бит. Нәрсә? Факиха, фаваких ул инде фрукты. Желек җимешләр ди. Ванахлундый финиковый пальмы дип килә. Хурмә, demek хурмә бар, финик шулаймы? Варуман нар агачлары. Румман гранатовый деревәбе буды. Гранатовый деревәбе буды. Рахман сурасы 68-нче аят. Вақиға сурасы Малар бергә килә инде. Рахман, Вақиға. Вақиға сурасы бик хикмәтле сура. Машаалла, аның тәфсирен оқысагыз, гаҗәйеп нәрсәләр күрәсез. Аллах Таала әйтә: "Асхабул ямини ма асхабул ямин" ди. Уң якта булучыларды, чөнки Вақиға сурасы э кишләрне ишкә бүлә. Асхабул ямин обладатели правой стороны ди. Һәм шулай килә, обладатели левой стороны килә. Алар җәһәннәмдә ин. Хам алики ля ас-саби-кун, то есть узушылар бітін үсінді, олда барушылар, алар жаннетта ин зур даражаларда. Хам минас Аллах Тағали ун яқ тарафларын тасвирлы, Абладатели правой стороны. Ва асхабул ямин, ма асхабул ль ямин дей. Жаннетта ун яқ тарафлары дей. Ким алар ун яқ тарафлары дей? Коя болырлар? Фи сидрин махдуд. Алар дей, иналари олынган энелері алынған сидр ағашы, яғни лотос лишонны шиповты. Шынки ғарәплерді, мені бу лотос бар, ол біріншіден екі сифаты бар лотосының. Аның жемішләрі әз бұла, ол әз бірі. Икенчедән ол әнелі бұла, әнелі. Хам Аллах тағылы, мұнашушы жәннетті сидір ағашлары болырды, аның де шия дептейтелер, Аннарысын сын айталар инде не? Юба, юба дип айтыла ул. Ике ю белән. Арабская юба дип тәкилә инде ул. Менә шушы не? Хәм аның тишләре ниләре булмасты. Чөнки мәсәлән, бу дөньяда бит инде ул бары бер дискомфорт сыздап айтты. Мәсәлән, кыржовник җыганда бармак нишли? Ә? Нителе. Бармак нителе, төрт шәнши. Шулай Шуа инде. Шуңа күрә ул җәннәттә алай була алмый бер нишектә. Шуңа Шушы лотос шия чье болса да, аның шәнишекләре болмай. Ватал хем мандут һәм нәрсә шулай асланып, асланып тушкан акация сәрви агачлары болырды. Хәзер алар турында әле аерым сөйләшәр. Вазиллим мандут созылып киткан күләгәләр булырды. Менә карагыз, күләгә куяш болмай бит. Бу дөньяда күләгә болсын өчен нәрсә кирәк? кояш керек. То есть наличие солнца обязательно. Анда кулега была кояш болмаса да. Уа ма им маскуб агып тұрған сулар біләнді. Уа фа кихатин кафира хам би куб тұрлы, би куб тұрлы жилек ол енді бұ дүниада да Аллаху тағаля шулай қойған жилек жимыш ол бар бір курсета нені, теге роскошны күрсәтә дип әйтик миндә матурлыкны күрсәтә һәм ниндидер тәмнәй бер шулай бит инде менә күп кеше бит инде мәсәлән мисал белән ипи дип анда ипи туклыклы булса да як янда шулпа дип ит китми о жимеш дип әйтә шулай бит инде о плоды дип әйтә менә шуңа күрә жәннәтнең дә бер рәхәтлеген бер матурлыгын күрсәтә торган әйбер Анда бик күп төрле җиләк җимешләр булачаклар. Шуннан да җәннәттә бик күп җиләк җимеш булачак. Һәм монда Кур'анда бер ничәсен без искә алдык, алар бик әзигене, бик әзигене. Менә ни өчен кызык әйбер? Ни өчен мәсәлән, лотос дип килә, менә шушы юбы һәм акация дип килә. Акация. Менә монда инде галимнәр төрле шәйтәләр. Менә монда Ибн Касир, аның үзенең тәфсире бар. Ол шундай кызык, айт бир кызык шундай ни китерә. Анализ ясы. А монда да Тагала безгә тили күрсә. Монда есть такой посыл ди. Менә бу лотос Аның беренчедән энәләре күп Икенчедән лотос даёт очень мало плодов Әле всех видов лотоса только бик әзегенә аның плодоносный. То Ибн Касир әйтә, Аллах Тагаляды нам дает понять, что даже самые самые ин эсблган плодоносные лотос ларда Аллах Тагаля заставит он да биг шпиры значит мы даже не можем себе вообразить сколько плодов будет у пальмы сколько плодов будет у яблони у, груши например то есть то есть Аллах тағала мисал етіп кетірі самы ең әс жемеш бері атырған нелеріне. То есть, кішілер аларың жемешлерін олар үшін үзлейлер ол оғашларына. Ну, шынки, мәселен, лотасының аның бик файдалы деп айтелер. Лешепні аны қолланалар. Аны кіші үзлей. Ә топқашта нешлерге керек? Үнелерге қодаларға керек. Шылай ма? Бік қоты. То есть, кіші бік көп қызмет қуя Ә жәннетті лотосын да жемеші көп болашақ. Хәм ол әнәсіз болашақты. дей. Шоан мы даже не можем себе представить сколько плодов будет у финиковых пальмыды, у яблын у виноградников дей. Мені шоан көрі, Аллах тағылы шынды бізге мисал итеп кетірі, но бу енді размышлені, анализ Ибн Касиры, бұл хадислерді түгел. Шыла ең, Аллах тағылайты, «Фи хима мин кулли факихатин зәу жәнді» Рахман сүресі лекінші аят, Ул жәннәтнең икесендә дә ди, анда чөнки ике жәннәт турында бара, тәфсирне карасагыз, икесендә э, дә ди, парлы-парлы җиләк җимеш булыр ди. Тоест, э, папари ди, фрукты папари будут Рахман сурасы. Шулай ук Аллаһ Тагала әйтә, Сад сурасы 51-нче аят. Муттакиин фиһа алар ди, анда шушылай таянып ятырлар ди, таянып ятырлар җәннәттә ди. Юдауна фиха бифакиха хам аларды жимишлер сарарларды. То есть, анда була бит официантлар. Айы, айы, уилдану мухалладун деп келе, бәлеке балалар. Ол балалар уилдан деп аталалар. Уилдан. То есть, вечно, вечно молоды юнышы деп келе, алар кішкене балалар. Кишкене балалар. Ата то бір абис рады что за юноши деп онда? Айы. Ну, бек қызық болып кетті, Бабай ирта ульган. күрә кура адназначна абейниң иры була. Бабай булмаса, башкасы була. Бабай булмайында, иры була. Лякен, булар балалар, это дети. То есть, балалар була, кишкіне, нишан балалар, шынки, балалар, это всегда красиво. Шо ла битинде? То есть, кишкіне балалар, ол кунгілі юмшарта хару То есть, мы даже зур-зур, мәсәлән, бәйрәмнәрдә, мероприятиеларда ни өчен балаларны чыгаралар? бізның безнең слабость балаларга карата. Шулайма? То есть, балалар көйфне күтәрә. Балалар күңелен күтәрә. Шонның кебек кичкене. То есть, это будут специально разработанные, созданные для рая дети. Алар бу дөньяда юк. Бу балалар чөнки бу дөньяда балалар дәннәтте бала булмый. Шулай бит инде. Правило одно, они все будут взрослыми женщинами и ну, молодыми мужчинами и женщинами. Анда алар бола болып калмый. Шуан кура кімдер, если мечтает жаннетті бола болып ерега, не мечтайте. Жаннетті бола уилдану мухалледун, кішкіне сабый болалар. Алар специальный болалар бізге ризық тошы тұрған. Шуан кура Аллах тағаля сот сүресінің 51-ші айтында айтты. Нәрседей, аларды анда тоянып шулай, Ян башлап ятарларды присланывсыз һәм безгә җимеш китер деп әйтерләр ди. Уфа кафиратин ва шарапты аларды күп төрле җимешләр сорарларды һәм ишимлекләр сорарларды. Туй геннәтнең бер рәхәтлеге җимеш китерп турачаклар һәм төрлидән төрли ишимлекләр, ну ишимлекләр турында сөйләштек. Шул әйт. Вақиа сурасы Аллаһ тагала дәннәтне ва факихатин мимма ятахайярун дей. То есть им будут приносить плоды, ди, которые они будут выбирать. Ди. То есть у сайла была чак, мы на басы керек, басы керек, басы кирек. Шуан кура, альбетта жимышлар инде на выбор была ятахайярун. Мурсалат сурасы. 41 42 крак аятлар. Инна аль фи зилали вауйон. Аллах тағалайта. Дрислик та тақуа болган. Ягъни Аллахның әмерләрен үтәгән тигәннәрнең тиелган бәндәләр алар дәннәтте болырлар фи-зиляль куләгәләрдә. Ну куләгә означает что там не будет зноя, что там не будет жары. Алар булачаклар фи-зилялин ва уюн, уюн ансындә э-э, сулар, чишмәләр, кайлар дәннәтнең кыйлары. Э-э, һәм нәрсәди ва фаваки мимма яштахунде һәм алар тилеген жимишлер дэ болырлар дэ. ол тилей мэнды жимиш, ол киле мэнсын тилей, ара ашаған тэгэсэн ошаған им дэ, шун ап келегіз сабый балалар аларға шушы жимишлеріні ташып тұрашақлар енді. Нинди керек. Шулай оқы Зухруф сурасы 71-ш Ютафу алейхим бисихафим мин зәхабин ва аквап. Аларның ютафу алейхим, алар янында ерияшеклерді, шушы сабый балалар инде нәрсә белән чашами из золота ди. Менә без теге дәресләрнең берсендә хәтерләсәгез әйттек. Бу дөньяда ярамый ишергә ашарга нәрсәдән? Алтын, көмештән. Шулаймы? Ярамый. Ни өчен? Чөнки бу җәннәтнеке. Бу җәннәтнеке. Һәм мин а җәннәттә менә бу вот эти все блюдца, сосуды, блюда алар булачак алтыннан һәм көмештән. Ва фиһа ма таштахихил анфус «Ва талэдзу И там для них будит то, што жаждут их душы дэй. Мэнэ жо нэн итлий, жо нэн итлий. Шол була, «Ва талэдзу л-а'йун» хам кузлярин нэрса лэздэтлендира, мэнэ нэрса кура сикіла, ол шо нэ кура шек. Нэрса курип сина, сикіла ол шек, шек, хам шул булачакты. Мене бу жаннетнин шулайок жимишлер турунда килейн. Шулайок ибн Касир айта. Ибн Касир айта, бу тэфсир не язган инде, зуур галим шулай бит, тарихши, ислам тарихын язган. Аллах тағаленын дей, шушы жаннеттеги агашларында дей, бик куптерли жимишлер булачакты. Хар жимишнин житмиш теми булачакты. То есть каждый плод будет иметь 70 привкусов. То есть можно сказать, что в раю каждый плод будет иметь свой а, индивидуальный вкус. То есть Монсон Ашадан, о, буксинин интемный кубик. Лекин берег зайлышонды десен, ансы тоганда То есть мне Хотя житмыш деген в арабском языке всегда означало 70, это много. То есть житмыш түрлі нишктилер әле кардашын а житмеш түрле таптыны нәрсәле оправдание найди 70 оправдание то есть 70 700 это всегда означало много что ангура получается бер житмеш жаннатта аның темнәре куп плашак мансы бер түрле мансы икенче түрле мансы икенче түрле что ангура жаннатта брей бурда туйдырмый яшак чунки бүтүн жерде различные вкусы Шулай ук Бете инде без айттык, күнетине юк, дәннәтдә яз, кыс, кış юк. Шуңа күрә дәннәтдә ни сезоны? Э-э, сазривание плодов юкнда. То есть дәннәтнең һәр бер агашы бер токтамы җимеш берешәк. То есть менә бунда опять башка төрле була. Мәсәлән, бу дөньяда бар бер алма пшетергән вакыт, анда хырмәп пшетергән вакыт, шуңа күрә базарда да бар виноград пішкен, хүрмә пішкен вақыт, мұнсы пішкен, жәннәтті алай болмай. Жәннәттәгі ағашларының сезоны юқ. Алар қар вақыт беріп тұрашақ жеміш. Аллах та әлейті Раат сүресі. Мәтәлі жәннәті ләті муттақун мұттақундай, тақуа бандаларга уағда итілген жәннәтінің мисалы дай, мин мін тәхтіғал Аның астыннан елғалар шілтіріп ағырдай, Укулу хэ дэ имун дэй. Анын жимышлэры бір тоқтамы келіп тұрыр Бір тоқтамы келіп тұрыр вазилуха. һәм хэ. да кулэгэсі дэ бітмес дэй. Кулэгэс. бұ дүнияда кімдір ағашының кулэгэсін ізлеп келді, ол кулэгэ бітті. Чөнкі бігірек тә ғарэплерді кімнің хачда болғаны бар? Зәуэлді қияш қойданды. Кімнің хачға барғаны бұса, анда қияш мүнемінді и практически куляга калмай. Жанкура кура нәрсә диде? Авыр булса, иләнә әз генә ахарагарак кишергез диде. Чөнки куляга юк. Анда 50 градус, мәсәлән. Куляга битти. Аллаһ тааля нәрсә ди? Джаннатта җимеш битмеди, куляга битмеди. Тоесть, җимешләр бер туктамый була. Бу раат 35. Шулай ук 33-34. Вафаки хатин кафира. Джаннатта бі күп-күп аларга җиләк

Шикләргә куймый инде. Мына шуңа күра бу дәннәтнең айырмасы инде. Шулай ук Бакара 25. "Кулләма рузику минха мин самараттин ризкан калу хаза льзи рузикна мин кабл." Аларга ди всякий раз когда им давать плоды, они будут говорить: "Так это же нам до этого". Монда инде бер яктан карага кирәк, э бу дөньядагы, нар Biz bitin de granatını bu dünyada da şeybiz. Lekin, e, kimdir eytirgen mümkün, biz mağa xatlık taşadık deyip, banan mesela, hemen de söz bara jennet turunda da. De jennetinin niye? Qalu hadir lezi ruzikna min qabil, alar eytirler deyip, biz bitin de mağa edik deyip. Ve utu bihi lakin alarga şağan ay birgine başqa bir jemiş qara, Аның тәме икенче төрле булачак. Икенче төрле булачак. Һәм соңгысы инде аннары соң икенче кайбер агачларга тукталырбыз. Киләсе дәрестә Жәннәтнең агачлары шулай ук бутак бутаклы, бутакларда җимешләр, ләкин кеше килгәч ул бутаклар аска төшә. Мәсәлән, бу анда анда стремянка кирәкми баскыш керек ми? Жимышны ашар үшін Алар син килүгә үзләре шулай төшүп тора торган булалар инде. Һәм кеше, ягъни ва зуллилат кутуфуха тазлила Аллах Таала райский плоды полностью будут подчинены вам дей. Подчинены Ягъни син киләсен, жимыш агач үзенең әкетта кебеген, дейме? Жимышын төшерә инде. Жимышын төшерә торган була. Яра бугунга шул, ато то кубка көпкә китте, хаялланып. Субханакаллахумма бихамдик, шаду алла илаха илля анта, астагфируга туб илейк. жаханнамдан дәрскә җаһаннамдан соң инде карарбыз иншалла җәннәтнең кайбер аерым агачларын. Сәлам алейкум.